Hayırlı gün, hürmetli konaklar, hürmetli kollegalar. Biz İslam Medeniyeti Müziği'nde ilahi söz huzurunda деп аталған күргәзмә ачылу уңайыннан матбугат конференциясына җыелдык һәм безнең бүгенге спикерлар Илнур Илдар улы Низамиев, Казан Кремле музей тыюлыгының Ислам Мәдәнияте музее мөдире. Төрле тарихи вакыйгаларга бәйләнеп күргәзмәләр әзерлибез һәм параллель рәвештә үзебезнең татар мөселман сәнгате белән, аның тарихы һәм бүгенгесе белән таныштырып барабыз. Соңгы елларда безнең фокусыбыз чит ил осталарыннан үзебезнең осталарга күчте. Менә әле берничә ел элек кенә шушы өстәл каршында без алдында без Гөлназ белән Пакистаннан, Сәгъүд Гарәбистаннан килгән авторларның күргәзмәсен тәкъдим итсәк, бүген Гөлназның үзенең күргәзмәсен тәкъдим итәргә җыелдык. Дөрестән дә безнең Рөстәм абый да игътибар итер, үзебезнең осталарыбыз, аларның профессиональ дәрәҗәсе арта, үсеп килә һәм без аларның персональ күргәзмәләрен оештырырга да инде хәзер әзер. Узган юлы без Гөлназ Исмәгыйлованың укытучысы Владимир Александр улы Попов турында зур оста кебек сөйләсәк, бүген инде Гөлназ үзе дә үзенең эшләр сериясе турында әйтер, Рөстәм абый да сөйләр. Без шушы күргәзмәгә соңгы бер ел эчендә әзерләндек һәм бер-ике көннән җомга көнне безнең ул традиция җомга көнне күргәзмәләрне ачу, җомга намазыннан соң кунакларны чакырып төрле яктан бу эшләрне тәкъдим итеп һәм бер ничә ай дәвамында бу күргәзмә эшләячәк. Төгәл әйткәндә, бүгенге көнгә без ул күргәзмәне 2 ай дәвам итер дип уйлыйбыз. 2 ай дәвамында безнең шәһәрлеләр дә, Татарстан районнарыннан, Россия төбәкләреннән килгән кунакларыбыз да бу күргәзмәне күрә алачак. Димәк, Кол Шәриф мәчетендә, Ислам Мәдәнияте музеенда бу күргәзмә эшләячәк. Аның белән параллель рәвештә Кол Шәриф мәчете төзелә башлауның 25 еллыгына багышланган күргәзмә эшләп килә. Димәк, чирек гасыр элек Казан Кремлендә, шәһәребез үзәгендә күп гасырлар дәвамында көтелгән эшләр башланып китә. Урта гасырларда, 16-нчы гасыр уртасында җимерелгән Кол Шәриф мәчетен яңадан торгызалар. Монда безнең меңләгән милләттәшләребез Россия төбәкләреннән, чит илдән дә безнең Татарстан хөкүмәтен хуплап бу эшне бергә алып бардылар һәм шәһәрнең 1000 еллыгы алдында Кол Шәриф мәчете ачылды. Менә бу төзелеш ничек барган җәмәгатьчелектә, нинди хисләр, нинди шундый Кол Шәриф мәчетенең төзелешкә, бизәлешенә, ачылышына китергән шушы тарихны һәм безнең Татарстанның 20-21 гасыр киселешендәге тарихы белән бәйләнешен күрсәтеп, бу эштә катнашкан кешеләргә рәхмәтебезне әйтеп әзерләнгән күргәзмә һәм шуның белән берлектә Гөлназ Исмәгыйлова Гатиятуллинаның күргәзмәсе дә эшләячәк. Тагын бер кабатлап әйтәм, без төрле күргәзмәләрне алдан ук әзерләнеп киләбез. Инде узган елда ук әзерлек башланган иде һәм ниһаять Гөлназның инде күп дистә күргәзмәләре узган, персональ күргәзмәләре дә, чит илләрдә күргәзмәләре дә, Россия шәһәрләрендә, башкалаларда узган күргәзмәләре дә. Хәзер без аны Казан Кремлендә, Кол Шәрифтәге музеебызда тәкъдим итәчәкбез. Бик зур рәхмәт. Рөстәм әфәнде, сезгә киләсе итеп сүзне бирәм. Гомумән, менә сез белгеч буларак әлеге эшләргә нинди бәя бирәсез һәм менә чагыштыру өчен бүгенге көндә Гөлназ кебек авторлар бармы һәм аларны барларлыкмы Татарстанда, я булмаса ул чыннан да менә Гөлназ бүген безнең бердәнбер шушындый әсәрләр тудыручы кешеме? Рәхмәт исәнсез. Мин урысча инде сөйлим, чөнки урысча фикерлим, уңайрак урысча сөйләргә. Безнең я как представитель, скорее всего, куратор галереи татарского Шамаиля, слежу за творчеством Гульназ уже в течение 10 лет. Вот именно столько лет уже нашей галереи, которая работает в мечети Кол Шәриф. И Гульназ одна из наиболее активных и продуктивных
художников на сегодняшний день второй волны, так я думаю, потому что была первая волна такого подъема каллиграфического искусства, которая возникла в 90-х годах. У истоков стоял наш известный художник Бакаур Манче, который в 70-х годах начал одним из первых на профессиональном уровне возрождать искусство каллиграфии. И вот уже в 21 веке, начале 21 века образовалась новая волна художников, которые отличаются и профессиональным знанием своим, и знанием нескольких языков, как правило, и владением, профессиональным владением каллиграфическими почерками. И среди них Гульназ, конечно, выделяется тем, что у нее вот сочетается и профессиональный подход к каллиграфии, и в то же время художественное какое-то внутреннее чутье. Да? То есть мало ведь еще уметь каллиграфу знать законы каллиграфии, нужно еще как-то это эффектно подать. Потому что современное искусство, оно работает на впечатление больше. И Гульназ, вот благодаря, я думаю, во многом влиянию Владимира Александровича Попова, который считает ее своей лучшей ученицей, и вот эта связь между профессиональным художником, большим как бы мастером в графике, который сам своим искусством преодолел все вот эти барьеры, которые были с начала какого-то недоверия, скажем, да, и получил премию Тукай именно за свой вклад вот в каллиграфию Республики Татарстан. Он смог и подготовить и Гульназ Исмагилову в том же профессиональном уровне. И поэтому вот если следить за творчеством Гульназ, у нее этап был вот как раз на фотографии мы видим, это такие геометрические орнаменты, которые содержали в себя надписи и философского, ну, на арабском языке, то есть арабская каллиграфия как орнамент. Один из этапов был такой очень тоже эффектной работы были. Затем запомнились работы, когда Гульназ обратилась к каким-то тюркским нашим корням и как художник заметила, вот, допустим, в переплетениях там, рогов, там, оленей, какие-то надписи, послания, как знаки. Третье направление Гульназ – это она, собственно, возрождает наш татарский шамаиль. То есть вот это исконное наше искусство казанских татар, живопись на обратной стороне стекла. Таких у нас мастеров несколько, вот можно назвать Фердаус Гирфанова, который умер, к сожалению, вот в Набережных Челнах. Чулпан Шарифульна очень тоже из Челнов работает эффектно в этой технике. И вот Гульназ у нас в Казани, наверное, пока ведущий мастер вот в этом направлении. К тому же она очень эффектно использует стиль куфи. И вообще можно сказать, что ее еще вот образование турецкое, да, то, что в Турции она получила образование, и такая вот разноплановость, это ей позволяет очень уверенно себя чувствовать вот, в каллиграфии. И таких художников у нас, которые в Турции, это Насыбулов, Рамиль Насыбулов, да. Айнас, вот сейчас идет Айзат Мингазов и Гульназ Исмагилов, наверное, вот 3 человека, которые, ну, на которых, скажем так, возлагается надежда дальнейшего
возрождения нашего искусства, нашей каллиграфии. Вот именно на сочетание профессиональной основы и художественной. Но опять же повторю, что вот у Гульнас, кстати, вот на фотографиях еще и Тасхиб, который тоже требует и профессионального навыка, да, и школы определенные. И то, что вот такие мастера у нас появляются в Казани, у нас в республике, которые представляют нашу республику на международных выставках, они практически формируют какую-то уже картину развития, возрождения наших исконных вот этих видов художественных направлений, как каллиграфия, вот на международном уровне. И это, конечно, наверное, Гульнас вот чуть ли не единственная, которая вот так активно на международном уровне показывает достойный уровень нашей собственной школы развития каллиграфии. В этом, я думаю, большая заслуга Гульнас, и я надеюсь, что и в дальнейшем, вот, основываясь на этих художниках, что и дальше наше искусство будет продолжать развиваться и достойно представлять нашу республику. Но хочется сказать еще, что у каллиграфии, конечно, разные направления очень, да, то есть в современном искусстве ислама оно развивается и в живописной форме, и в каллиграфической, и в монументальной. И вот мы планируем в нашей галерее в дальнейшем такие ежегодные выставки, как фестиваль исламского искусства «Шамаиль-Арт», на который вы сможете, тоже в сентябре она будет, и я думаю, что вы сможете там увидеть и работы и Гульнас, и сравнить будут и турецкие мастера, и мастера из Казани, из набережных Челнов, из Уфы. И можно будет все вместе вот собраться и посмотреть, действительно сопоставить уровни свои, посмотреть на свое искусство как бы со стороны, на искусство других мастеров. И наша Гульнас, она, конечно, на нее возлагаются у нас большие надежды. Бекзур рахмет. Сізге рахмет. Хамни хает сөзіне Гүлназдың өзіне енді береміз. Гүлназ, міне әлегі көргәзмәдә бит инде 40 эш булачак. Алар төрле елларда иҗат ителгән, төрле техникалар белән ясалган. Нинди принцип буенча җыелды алар? Нинди эшләрне үзең аерым, мәсәлән, аерып әйтә аласың, аерым күңелеңә якын булганнарын. Бәлки ниндидер без белмәгән серләре дә бардыр. Бик зур рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Һәм инде менә Илнур Илдарович, Рөстәм абый, вакытыгызны аерып килгәнегез өчен һәм шуны әйтеп үтәсем килә, дөрестән дә әлеге күргәзмәдә 10 ел эчендә, 10 ел дәвамында эшләнгән ләүхәләр, шамаилләр тәкъдим ителәчәк һәм инде аларның һәр кайсысының үз юлы, үз тарихы бар дип әйтсәм була. Кайсыдыр эшне аерып әйтеп тә булмый, чөнки аның һәр кайсысында тирән мәгънә ята. Алар ничектер менә эш булсын дип кенә эшләнгән эшләр түгел. Тематикасыннан алып, аның кагазын эшләвенә кадәр барысында баштан ахырына кадәр башкарып чыккан, яратып башкарып чыккан эшләр. Һәм инде шуны әйтеп үтәсем килә. Менә гадәттә күргәзмәләргә килгән кунаклар күргәзмә ахырында шаккатып китәләр. Менә шуның кадәр күп мәгълүмат белдек дип. Менә шуны да әйтергә кирәк. Бу эшләрнең һәр кайсында инде мәгънә ята һәм алар
төрледән төрле информация алып китә үзләренә менә шушы эшләр аркылы. Монда Коръән Кәрим аятләреннән үзекләр дә бар. Пәйгамбәребезнең хәдисләреннән үрнәкләр, шулай ук дөньяда безгә безнең иң кирәкле сыйфатлар, иң кирәкле темалар алынган әлеге эшләрне башкарыр өчен. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән эшләр нең кайсы берсе шәхси коллекциялардан җыеп алдым. Ул инде кешеләр үзләренең гаиләләренә гаилә ядкәре буларак эшләнгән киләсе буыннарга калырдай итеп эш сорап мөрәҗәгать итүчеләрдән дә алынган эшләр, аларны да күргәзмәдә күрә алачаксыз. Һәм инде менә Рөстәм абый да әйтеп киткәнчә, төрледән төрле техникалар белән танышып була. Әлеге күргәзмәдә эшләр төрледән төрле, техника буенча да берсенә берсе ошамаган. Монда инде татар шимайли техникасы да, тәсхип техникасы, каллиграфия белән бик бер-берсенә ярдәм итә торган техникалар. Һәм инде ул чыннан да менә тәсхип дигәндә ул гарәпчә бәһәп сүзнән килә, алтын белән эшләү, чын алтын кулланып эшләнә һәм ул бик нечкәдән нечкә каләм белән ювелир эшләр дип әйтсәк була. Аларга инде әлбәттә шактый гына вакыт таләп ителә әлеге эшләрне башкарып чыгар өчен. Шулайрак. Тағы бір сұрау берем. Сенің күргәзмәләрең Гөлназ бик күп чит илләрдә, башка шәһәрләрдә булды. Ләкин Казанда күргәзмә оештыру ул мөгаен аерым ниндер дулкынландыра торган эштер. Бәлки ниндер менә аерым хисләр бардыр. Башка чит илләрдәге менә фотоларыңны күрдек. Анда да бик актив күренәсең, ләкин менә Казанда гомумән ничә күргәзмәң булды һәм хис кичерешләрең турында? Казанда инде менә Рөстәм абый да әйткәнчә, татар Шамай галереясында инде 2011 еллардан бирле катнашып киләбез, бик актив рәвештә. Казанда күргәзмә оештыру минем өчен аеруча мөһим һәм аерым бер урын алып тора. Чөнки узак еллар Төркиядә укып, анда күп кенә белем туплап, менә шушы мин инде 2 университетта укыдым Төркиядә, һәм шушы университетлардан тыш махсус укытучыларга, махсус курсларга йөрдем әлеге сәнгать төрен үзләштерер өчен. Һәм казанлыларыбызга үз милләтемә шушы үзләштергән белемләремне яратып башкарган эшләрне тәкъдим итү аеруча зур сөенеч. Дөрестән дә инде 50дән артык чит ил күргәзмәсендә дә катнаштым. Алар Алжирда, Һиндстанда, менә 2 тапкыр Калифорниядә, Берклида, США, АКШда, Үзбәкстанда, үзебезнең Россиядә күп кенә күргәзмәләр узды. Һәм инде шушы күргәзмәләр менә каллиграфлар, осталар өчен ул безнең өчен бик зур бәйрәм. Без монда очрашабыз, төрледән төрле уй-фикерләр белән алышабыз һәм монда эшләргә профессиональ караш белән карыйбыз. Һәм инде монда менә бары тик күргәзмәгә килеп, аны кара ничек матур дип кенә үтеп китү түгел. Монда һәрбер аерым деталенә төшенеп, шулай итеп
кемдер үзе өчен яңадан яңа мәгълүмат ала, остазлардан да шундый техникада да эшлиләр икән, менә Татарстанда булай эшлиләр икән дип шаккаталар чыннан да. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сораулар. Рәхмәт. Хәерле көннәр, Гадел Әхмәтҗанов, Татар-Информ. Менә гадәттә бит инде ул шамаилләр ниндидер бер тоныграк төстә була име, чөнки татар халкы ул элек-электән шундый теге зәңгәр, яшел, саргылт төсләрне үз иткән бит инде, әйме. Менә мин карап торам, монда сезнең кызгылт оттенклар бар, кып-кызыл да бар. Бу бит инде ниндидер яңа алым кертү. Сезнең үзегезнең күз алдавымы шуның турында сөйләп китегез әле. Бу бит кыюлык. Рәхмәт. Менә инде эшкә керешер алдыннан син аны алдан уйлап куясың. Менә ничегрәк булыр микән, нинди теманы алыйм микән, аны ничек башкарып чыгыйм микән, кайсы техникада. Һәм инде кайчак шулай да була, планлаштырылмыйча да булырга мөмкин. Менә төс мәсьәләсендә дә ул синең ул вакыттагы хис, тойгылар, хис кичерешләреңә дә бәйле. Һәм инде менә шуны да әйтәсе килә, кайсы төсләрне менә элек-электән нинди төсләрне кулланганнар. Аны бит инде төсләрне осталар үзләре эшләгән хәтта. Әйме, менә кул астында булган материаллардан. Менә мин Хинстанга да барып кайтканда, анда да бик зур ачыш яңалык булды минем өчен. Андагы Хинстан осталары таштан булсын, менә төрле ташлардан ясый буяуларны. Һәм инде менә ул шулай ук менә шунда әйтергә кирәк. Ул осталардан син дә яңалык алып кайтасың үзеңнең Татарстаныңа. Тағы бір ике сүз әйтәм, төсләр турында. Берничә ел элек ясадык күргәзмәне, Габделхак хәзрәт шундый булды. Мастер үлгән инде тоже, но интервью алганда сорау бирделәр. Нишләп сезнең күбесе эшләр кара төстә фон? Ул әйтте, менә 70нче елда краска бөтенләй булмады. Инде дёготь алып, дёготь белән, бензин белән ничек катнаштырып, менә шулай итеп фон ясаган. Пияланы алды, теге теплицалардан, ватылган теплицалардан, рамаларны үзе ясаган. Шуңа күрә монда менә мөмкинлек нинди бар, кешене шулай куллана инде төсләрне. Сез бит инде әйтеп китегез, менә шамаилләр, тугралар, паннолар ясыйбыз дип, әйме. Кайсы авыррак һәм менә кайсын ясарга күбрәк вакыт үтә? Беләсезме, ничек дип җавап бирим икән? Аның чөнки һәр кайсына бик күп вакыт кирәк. Менә техникаларга килгәндә дә, барлык техникаларда яратып эшлим. Тәсхиб булсын, ул менә каллиграфияның төрле язу стильләре булсын, шунда әйтергә кирәк. Гарәп каллиграфиясында 6 төп язу стиле бар. Аны фарсы телендә әйткәндә шеш калем: эй талиби хусни хат агах ол недур, сүл сүрейхан несүтевки ве мухакак рикадур. Ягъни менә эй каллиграфия укучысы, миңа төп язу стильләре турында сөйлә. Менә алар инде сүл, сөрейхан, нәсих, тәфки, мухакак ве рика. Шушы 6 язу стиле ның кайсы берсендә дә эшлим, һәм алар, шуны әйтергә кирәк, куфи язу стиленнән барлыкка килгән, алардан формалашкан. Һәм инде менә шул иң борынгы куфи язу стилендә дә башкарылган эшләрне дә күрә алачаксыз. Аларны ничектер яңача да тәкъдим итәм. Үзебезнең татар шамаили техникасында шушы борынгы куфи язуын кулланып та башкарам. Тәсхибкә килгәндә, ул инде әйтеп үткәнемчә, ювелир ничкәдән ничкә эшләр, һәм
күп кенә музейларда, менә дөнья күләм музейларында, үзебездә Рәсәйдә һәрбер эш янына зурайткыч лупа куялар. Бер детален дә күздән качырмаска, менә һәрбер кичкенә сызыкны күрер өчен. Ул чыннан да менә лупа астында эшлисезме дип миңа сорыйлар күргәзмәләрдә. Юк, Аллага шөкер, үз күзләрем белән шулай итеп башкарып чыгабыз. Тағы ике сүз инде катнашам. Менә Төркиядә бик кызык тәсхип белән хатын-кызлар гына шөгыльләнә. Каллиграфия белән күбрәк ир кешеләр. Чөнки ир кешеләр тәсхип белән шөгыльләнә алмый. Алар шундый анда кирәк вак детальләр, ир кешегә ул просто җитми ниндидер характерда. Шундый вакларны ничектер ясарга, әйме? Гөлназның менә бу синтез ул каллиграфиядә бик оста эшли. И тәсхипны да менә хәзер возрождать. Ничек була? Унышлы торгыза, әйме? Шуңа күрә менә бу бик кызык явление безнең сәнгатькә. Һәм инде шуны да ассызыкларга кирәк, тәсхипләрнең кайсы берсен берничә айлар буе эшлисең. Менә ул инде синең бары тик шул эш белән шөгыльләнүеңә дә карый, әлбәттә. Берничә айга сузылырга да мөмкин эшләрнең, ләвхәләрнең эшләнүе. Һәм инде менә Бәкара сүрәсендә шундый аяти кәрима бар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инналлаһа ма'ас-сабирин. Ягъни Аллаһ Тәгалә сабыр иткәннәр белән бергә. Һәм инде ул безнең тормышыбызга ничек йогынты ясаса, әлеге аяти кәрима, ул инде менә турыдан-туры сәнгатькә дә, сәнгать турында да инде әлеге аяти кәрима, монда да бик сабыр итеп, син ничә сәгать буе шул эшне эшлисең тормыйча. Мин дә бер-ике сүз өстим әле, рөхсәт булса, сабырлык турында бездә монда күргәзмә оештыручылар бераз сабырлык җыеп күргәзмәгә әзерләнәбез, чөнки хәзерге вакытта әле кайбер эшләр Гөлназның мольбертыннан төшмәгән, оформляция итеп бетерелмәгән, күргәзмәгә әзерлек вакытында яңа эшләр дә языла, һәм бу буна кайнар табадан төшкән эшләр дә күргәзмәдә булачак. Дөрестән дә Гөлназ көннәтенә күргәзмә алдыннан берничә эшне әле өлгертәм дип, вальнамына ачылыр алдыннан гына алар инде эленер, һәм күргәзмә ачылышына килүчеләр беренчеләрдән булып ул эшләрне күрәчәк. Һәм дөрестән дә хуплыйм Гөлназның сүзләрен, бик зур сабырлык, игътибарлык таләп итә бу эшләрне әзерләү, һәм бездә үзебезнең яктан көтеп торабыз ул эшләрне һәм күргәзмә ачылышын. Мен тагын сораулар, рәхмәт. Дирә Батышына мәгариф, пандемия вакытын сез бит инде күп төрле илләрдә булган оста, пандемия вакытында башка илләргә чыгарга мөмкинлегегез бармы? Һәм икенче сорау, менә сезнең күрәбез эшләрегез кайберләренең мәгънәсен аңлатып китә алмассыз микән? Бик зур рәхмәт сорауыгызга. Әлбәттә, пандемия безнең тормышыбызга бик зур нык тәэсир итте. Ул инде күргәзмәләргә дә әлбәттә, тик аңа да карамастан, 21 гасырда күп кенә технологиялар бар бит инде, һәм менә күптән түгел генә Иранда күргәзмә узды. Ул инде ЮНЕСКО, Ирандагы ЮНЕСКО ярдәме белән узган күргәзмә, күп кенә чит илләр осталары катнашкан халыкара күргәзмә булды. Аның ачылышы булды Иранда һәм ябылу тантанасы да. Әлеге күргәзмәгә шулай ук Татарстаннан берничә останы да оста белән бергә катнаштым. Алар турында мәгълүмат биреп, аларның эшләрен җибәреп
шулай бергә күргәзмәләрдә катнаштык. Һәм инде менә бында да күргән берничә эш алып килдем. Якыннан күрер өчен бында ике яктан тәсхиб техникасында эшләнгән эшләр. Берсе Коръән тышы булса, икенчесе иманның 6 шарты. Һәм инде уртада Коръән Кәримнең соңгы 3 аяты Әл-Ихлас, Әл-Фәләк һәм Ән-Нас сүрәләре. Алар татар шимайли техникасында башкарылган һәм инде куфи язу стиле кулланарак. Рәхмәт тагын сорауларга. Миңнулла Абыйгалиевның шундый бер кызык әйткән сүзе бар. Һәр сөйләшә белгән кеше җырлый белә ди инде ул. Менә сездә кулына каләм тотып язылган кеше каллиграфия белән шөгыльләнә ала дип уйлыйсызмы? Яисә инде бу тумыштан Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән бер сәләт микән? Рәхмәт. Миңнулла абый дип әйттегез, күңелләр ничектер тетрәнде. Миңнулла Абыйгалиев минем укытучым. Без аның белән инде күп еллар таныш, мәктәп елларыннан бирле ул мине 2009 елны Төркиядә узган халыкара олимпиадага әзерләгән иде. Аннан алтын медаль белән кайттым. Җыр номинациясендә. Һәм инде менә каләм тота белү генә җитми шул менә каллиграфиядә. Чөнки монда бары тик менә ничектер яза белү генә әз монда. Әлбәттә, күп кенә ничек дип әйтим. Правила урысча әйтеп әйткәндә инде бар. Каләмнең тотышыннан алып, монда бары тик менә каяндыр син текстка карап язу турында сүз бармый. Синең нинди дә булса багаж буларга тиеш, белем багажы. Монда гарәп теле белүе бик каты ярдәм итә миңа, чөнки монда син менә Коръән текстлары, Коръән аятлары белән, хәдисләр белән турыдан-туры эшлисең, аларны сайлау вакытында да менә карап алу, нинди аятны кулланыйм икән дип тел белүе бик кирәкле, чөнки кайсы бер эштә шушы мәгънә формага да ята, формага да тәэсир итә эш барышында. Һәм инде менә элек-электән төрек осталары янына укучы килгән булса, мине өйрәтегезче шушы каллиграфияга дип, иң беренче чиратта укытучы устаз аны әйдә менә яза башлыйбыз дип башламаган. Ул аңа тоттырган ачылмаган каләм, бамбук һәм очлаугыч. Ул аны ача белүе дә бик мөһим. 3 айлап, ярты еллап ачырга өйрәнүчеләр дә булды. Һәм монда устаз бу укучының чыннан да өйрәнергә тели микән, менә ансын да күрә. Ягъни монда менә без бит инде бик гади итеп кенә, бик тиз итеп кенә мәгълүматны алырга күнеккән 21 гасырда. Монда менә чыннан да берничә ай дәвамында син бары тик каллиграфияның К хәрефенә генә якынлашасың менә шушы каләм ачу белән. Һәм ничек уйлыйсыз менә бүгенге көндә, бүгенге вазгыятьтә безнең республикада әлеге юнәлешкә игътибар җитеп бетәме? Чөнки эстрада белән күп шөгыльләнәбез, име? Шигырьләр Аллага шөкер, хәзер әсәрләр белән, иҗат белән шөгыльләнәләр, менә каллиграфиягә игътибар җитеп бетәме? Аллага шөкер, менә Казаныбызда шундый музей, галереялар булган вакытта халык моны таный, халык әлеге сәнгать төрләре белән таныша. Һәм шунда әйтеп китәргә кирәк, Рамил абый Насыбулов та бу эштә зур эш башкара. Ул Россия Ислам университетында аның махсус курслары алып барыла.
Мин дә шулай ук төрледән төрле мастер-классларга барып, шушы сәнгать төрләрен җиткерергә тырышам, өйрәтергә тырышам кешеләргә. Һәм инде укучыларым да бар, алар төрледән төрле өлкәләрдән миңа әле дә булса, Гөлназ, менә шулай язып карадым, ничек микән дип, эшләрен җибәрә торалар. Каллиграфияны саклау безнең өчен бик мөһим, чөнки бу безнең өчен ят әйбер түгел. Менә чит илләр күргәзмәсендә дә миңа сорыйлар, нигә сез гарәп каллиграфиясы белән шөгыльләнәсез дип. Шундый итеп җавап бирәм, бу безнең өчен бер генә дә чит язу төрө түгел, чөнки без 100 еллар буе әлеге язу төрендә кулландык. Әби бабаларыбыз һәм инде менә һәрбер өйнең иң матур урынында шамаилләр торган. Инде әби бабаларыбызның гореф гадәте буларак карарга кирәк. Шул ук вакытта әлеге мәсьәләгә һәм кулдан килгәнчә саклап калырга. Онан соң менә алтын белән сурәтләнгән тәсгиб жанрында ясалган бизәкләр булачак дидегез бит инде, миңа шунысы кызык. Ул бит инде алтын белән сурәтләнгән булгач, алар кичкенә мәрҗән кебек кичкенә генә була торгандыр инде. Аны каян алырга була? Алтыннымы? Әйе. Беләсезме, ул алтынны мин инде Төркиядән алып кайткан идем, һәм ул алтын ул тоз сыман, менә пыль золото. Аны кулланыр алдыннан әзерләргә кирәк. Берничә сәгать дәвамында аны изәбез алтынны. Һәм инде шуннан соң гына ул кулланышка әзер. Әле без аны алтынны эшкә төшердек дә, булды, эш бетте дигән сүз дә түгел. Әле аны махсус ташлар белән, минем өчен ачыш булды Үзбәкстанда. Алар бүре теше куллана әлеге эш өчен. Алтынны ялтыраталар. Алтынны ялтырату өчен төрледән төрле табигатьтән алынган әйберләрне кулланабыз. Кичкенә генә сорау, күргәзмә вакытында сезнең күргәзмәгә килгән кешеләрнең сезнең эшләрегезне сатып алу мөмкинлеге булачакмы? Әлбәттә, инде күргәзмәдән аны берничек тә алып чыгу мөмкинлеге булмый. Тик менә кемдер үзе өчен минем өемдә менә шушындыйрак эш эленеп торса, шундый матур булыр дип әлбәттә уйлый аладыр. Ансын инде мөрәҗәгать итә ала кешеләр. Беткәнче биреп калыйм инде. Менә 10 ел дәвамында ясаганныгыз бит инде шушы әсәрләрне, дигеме. Юкмы менә хәзер мәсәлән, менә лекегә әйбергә карап, менә моның бу җирен мин хәзер бүтәнчә эшләр идем, менә монда бу җитеп бетми, монда бу артык дип уйламыйсызмы шулай? Бу тәҗрибә белән килгән әйбер. Менә эшләргә әйләнеп карыйм да, мин моны ничек эшләгәнмен микән дип тә уйлап карыйм, кайсы бер вакытта дөресен генә әйткәндә, кара ничек шулай башка килгән икән, ул инде әлбәттә өстән килгән әйберләр. Да шундый очраклар еш кына була, әлбәттә монсын, менә булай эшләсәм иде дигән сүз буларга тиеш түгелдер дип уйлыйм, чөнки ул син елдан ел тәҗрибә туплыйсың, елдан ел эшләр ничектер тагы да кызык, тагы да үзенчәлекле булып бара, һәм андый сүз әйткәнем булмады үземә. Тагын сораулар? Мен бер реплика гына әйтәм, менә төсләргә мөнәсәбәтле рәвештә Гөлназның иҗатын электән белгән кеше буларак, менә кызыл төс дип әйттегез бит. Ул Надежда, вера и любовь дигән эш, кып-кызыл мәхәббәтне инде аны карайтырып ясап булмый, әгәр дә ул бар икән. Чыннан да ул кып-кызыл.
Һәм аның аста бер сноска бар, үзең әйтерсең инде. Менә монда кызыл бер эш булды. Өмет, ышаныч һәм мәхәббәт дип атала, зур гына эш. Менә эш барышында ул эш эчендә парлы йөрәкләр формалары барлыкка килде. Ул менә алдан ничектер планлаштырылган әйбер түгел. Ул менә эш барышында үзе килеп чыкты, соңыннан гына күрелгән. Һәм инде وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم آياته كتерле Әнфәл сүрәсеннән. Менә син дөньядагы барлык мөлкәтеңне сарыф итсәң дә, кешеләрнең калипләрен, күңелләрен берләштерә алмас идең, бу бары тик Аллаһ кудрәтендә дигән аят китерле. Һәм инде менә шушы сәнгатькә килгәндә дә менә Аллаһ Тәгалә сиңа менә шушы сәнгатькә ничектер мәхәббәт салган булмаса, әлбәттә аны эшли алмас идең. Рәхмәт. Менә Сорау торган. күрәгә сорауда тоты күрәсе килгәндә безнең Рамилме? Менә шул кызыл эшне куй була микән экранга? Минем күрәсе килгән иде. Һәм гомумән менә шул Күргәзмәгә килегез. Мин тагы да Алла бирсә анысы, һәм менә шушы төсләргә килгәндә дин әһелләре, әле бит күргәзмәдә Кыл Шәрифтә булаймы? Дин әһелләре әйтмиме? Юк, татар халкына, мөселман халкына мондый купшы, күзгә ташланып тора торган, әйдәлә кайдан мин монда дип кычкырып тора торган, кан төсендә төсләр килешми дип әйтүчеләр юкмы? Һәм гомумән диндә менә шундый таләпләр, кагыйдәләр юкмы? Менә мондый төсне кулланырга кирәк, чөнки мин бер кайчанда күргән юк, авылларда да кызыл төстәге шәҗәрәләрне, мәсәлән, кызыл төстәге шушы каллиграфик әсәрләрне беренче тапкыр күрү. Менә ничегрәк дин әһелләренең фикере монда? Күргәзмәнең берсенә Камил Самигуллин, мөфтиебез Камил Самигуллин да килгән иде. Ул да эшләрне карап, үз фикерен белдерде. Аңа бик кызыклы булды, бик охшатты. Һәм инде менә дин әһеле буларак аңардан мин андый сорау ишетмәдем. Дөресен генә әйткәндә, һәм инде монда беләсезме, менә 21 гасыр монда ниндидер кеше яңалык таләп итә. Һәр вакытта, һәр өлкәдә, тормышның һәрбер өлкәсендә, һәм инде монда бары тик менә элек алай эшләмәгәннәр бит, ярар инде мин дә шулай тыйнак кына эшлим соры төсләрдә дигән әйбер юк инде. Менә чөнки яңа буын, яңаша күрергә тели, шулай ук. Һәм инде монда тематика белән дә бәйле ул, менә бу вакытта менә мәхәббәт темасы. Гадел, бик зур рәхмәт сезгә сорауыгыз өчен. Иң беренче сорауыгыз шул иде. Сез аннары хәзер кабат кайттыгыз. Шушы конференция дәвамында мин дә хәзер кабызым, әйтәм, хәзер кабызам, әйтәм дип тордым. Миңа калса Рөстәм Мишатовичның да бу сорауга өстәп әйтер сүзе бар. Бу бетми торган шундый бәхәс сорауы. Милли сәнгатьнең үзенчәлеге һәм ниндидер кысалары кайда, дини сәнгатьнең кысалары, үзенчәлеге нигезе нәрсәдә, һәм ул вакыт узу белән, буыннар алмашынуы белән һәр сәнгатьченең үзенең телен, үзенчәлеген тоемлау юлында бу каноннарны үзгәртә алуы белән ничек тәңгәл килә? Бу бик зур сорау. Ул йөзләр ел аның турында әдәбиятта да, сәнгатьтә дә, фәлсәфәдә дә меңләгән кылычлар сындырылган, һәм бу сораугыз сезнең күргәзмәнең шундый нервына туры килә, минемчә, һәм моңа минем музей җитәкчесе һәм күргәзмәнең Гөлназ белән бергә кураторы буларак мин бу сорауны ачык калдырасым килә, һәм күргәзмәгә килгән кеше мин бәхетле булырым, ул сорауны үзе өчен куйса, җавап бирәм, ул юкмы, ансы мөһим түгел, но моны ул шушы эшләргә карап
Бәлки аның башка күргәзмәләрдә ниндидер эшләрне күргәне бардыр. Бәлки аның йөрәге, күңеле, ничектер күзләре аны күреп алып сизер микән? Бу сорауны куер микән? Чөнки бу төсләр куллану бу зур мәсьәлә. Дөрестән дә шамаилләрдә башкачарак төсләр булган. Дөрестән дә узган буыннар иҗат иткәндә башка материаллардан краскаларны ясаганнар. Һәм Менә хәзер Манежда күргәзмә бара. Азербайҗаннан китерелгән келәмнәр. Анда беренче өлеше аның классик келәмнәр 19-нчы, 18-нчы, 20-нчы гасыр башы, икенче өлеше 21-нче гасырда иҗат итә торган Азербайҗан рәссамы ул келәмнәр ясый. Ул да анда төрле заманча материаллар куллана. Алар башка тел белән синең белән сөйләшә, башка төсләр, башкача тәэсир итә. 18-19 гасырда ясалганнары менә шуның хәтле теге төренеп ятасын килә аларга, шундый йомшак аларның төсләре, шундый аларның менә кешегә туры килә, күзенә туры килә име. Шуңа күрә бу рәссам бүген шундыйрак техникада, шундыйрак буяулар белән эш итә. Бәлки вакыт узу белән менә Рөстәм Илшатович гел ул сорауны куя. Менә бүгенге рәссамнарны, бүгенге хаттатларны без милли сәнгатьне дәвам итүчеләр, милли сәнгать кысасында иҗат итүчеләр дип атай алабызмы дип сорау куя име. Кабат-кабат әйләнеп кайта. Соклана, горурлана, күргәзмәләрне уздыра, ләкин һаман шушы сорауга әйләнеп кайта. Бу безнең милли сәнгатебезне дәвам итәме, дини сәнгатебезне дәвам итәме? Бу бик зур сорау. Сез анардан башладыгыз һәм аңа без ахырда да әйләнеп кайтуыбыз юкка гына түгел. Күргәзмәдә менә шушы сорауны күтәрәдер кебек. Рәхмәт. Аннары бар бит шундый хадис: Аллаху джамилун ва юхиббу джамаль. Аллаһ Тәгалә матур ва матурлыкны ярата. Шуңа күрә бөтен рәсемнәр матур, рәсемнәр ул дингә каршы түгел. Шулай дип уйлыйбыз. Бик зур рәхмәт. Һәм менә шушы матур нотта без бүгенге матбугат очрашуыбызны тәмамлыйк. Хөрмәтле журналистлар, сезнең барчагызны җомга көне көндезге сәгать 2дә музейда күрешербез дип өметләнәм. Сезгә бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, матур күргәзмәләр булсын һәм күп кенә кеше килеп үзе өчен матурлыкны күреп, табып алып китсен. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт.